Эфирда біздің вақыт тапшыру, исәнмісіз қадірлі телевизор қараушылар. Әлмәтті 2016 жылына мәғариф елі деп елған еттілер. Яшырын батырын түгіл, әмі сұңғы иларда білім беру дәрежесі бізді көпмеді дәрежеде ортқа тәгәреді. Әмі барлық мәктеплерді де түгіл. Олимпиадыларда бірінші орынны яулаған, өз езілерін оғалтмаған білім беру учреждениялары бізді шоқты. Міне Ризаэддин Фахридин есіміндегі Татар гимназиясына олық. Бірді қазір әдептілік дәрісілеріне, шеттен зұр шақысларына, жәмәғат ішіліклерін шоқырта башлағандар. Гимназияда ұзған мажаралы дәрісілеріні, әйдегіз біргеліп қорап өтейік. Қойлы күн, құрметлі қонақлар! Қош келдіңіз, рәхим етіңіз! Бізді мұнда татар дүниесінде нелер барын кіріп кетіңіз! Құл ғалилер, ұтыз именилер, Фахридинлер янған үш үшін! Милләтебез киләшәге өшін гимназия бирә бар күшін! Ризаэддин Фахридин исемендәге Әлмәт Татар гимназиясы оқушылары туған жерге болған мәхәббәтләрен белгертеп, үткәннәрен менә шулай хөрмәтләп яши. Бирдә һәр кем милләт баласы икәнен, Ризаэддин Фахридинның нинди мәгънәле тәғлимәтләр язып калдыруын яттан белә. Гыйнвар ае Әлмәтнең Татар гимназиясы өчен айрыша да истәрекле, әһәмияткә иящер. 17 гыйнварда гимназия исемен йөрткән мәшһүр шәхеснең туған көне. Ризаэддин Фахридин ойлыгында бирдә күп төрле чаралар уза. Фахридин укулары айрым игътибарга лайык. Мәшһүр язучының мирасын бөтен илгә таныта алган тарихчы, Әлмәт язучылар берлеге рәисе Рафкат Шахиев чираттагы җомга укуларын шәхсән үзе алып барды. Биредә һәр җомгада шундый иштәлекле класстан тыш сәгатьләр уза. Ризаэддин Фахридин исеме йөртүебез безнең уку йортыбызның, ул безнең өчен үзе бер зур горурлык. Ризаэддин Фахридингә багышланган чараларыбыз безнең гимназиябызда. Менә шушы Ризаэддин Фахридиннең туган көне уңаеннан гына түгел, әдәплелек дәресләре, музей дәресләре, бик күп шундый милли чараларыбыз үтеп тора. Нинди генә чараны үткәрсәк тә без аны татар телендә үткәрәбез. 52% татар булган Әлмәт шәһәрендә бу бердән бер уку йорты. Шуның ішінде біз бу эшебезне зур хезмәт дип санайбыз. Ризаэддин Фахридин ойлағанда оның ижатын барлау тағын да популярлашып кетті. Әхлет темасына милли тәрбиеге айрым басым ясала. Барлық сыныфларда біз Ризаэддин Фахридин ұнықлары деген проект ішілері әзірлей. Бұйыл ісі оның журналистлық ішендігіне 110 ел тула. Әлегі оңайдан оқушыларға бейік шағысының вақытлы модбуға шығаруда кірткен үліші турында лекциялар оқыяшақлар. Оқушылар өзлері де әлегі темаға ашық дәрістер ұйыштырған. Татарстан тарихы дәрісінде шығарылыш сыныф оқушылары мәселен, біз келген күні әдіптің татар халқына кірткен мирасын барлады. Биредә хәтта инглиз теле дәресләрендә дә аның эшчәнлеге белән танышалар. Быел 5-нче сыйныф укучылары бөек галим, журналист турында блогстер тулы бер иҗади стенд ясаганнар. Аның тәрбияле бала тәгълиматын инглиз теленә тәрҗемә итеп интернетка да урнаштыра алганнар. Ризаэддин Фахридинның данлыклы фикерләрен, канатлы сүзләрен һәр укучы кулдан күчереп язып, класс почмакларына аның турында мәгълүмат урнаштырганнар. 2016 ел безнең өчен бик мөһим ел, чөнки гимназия үзенең 25 еллык юбилейына аяк басты. Әлбәттә, бу безнең өчен бик файдалы, чөнки шул форсаттан файдаланып, без балалар белән бик күп чаралар планлаштырдык. Иң беренче Ризаэддин Фахридин туган көненә багышлап ачык чаралар, шәхесләр белән очрашу, музей дәресләре, төрле проектлар ясау, Мамбаташта үткәрелә торган Ризаэддин Фахридиннар укулары һәм башкалар. Мәктәптә 1999 елда нефтчеләр ярдәме белән мәктәп музее ачыла. Биредә туган якны өйрәнү почмакларыннан башлап, нумизматика белән шөгыльләнүчеләргә хәтле кызыклы киштәләр бар. Музей экспонатлары хактан да бай һәм күп төрле. Аны бөтен Әлмәт халкы белән җыганнар дисәң дә була. Ризаэддин Фахридинга биредә аеруча зур урын бирелә. Оқушылар тарафынан қызықлы экскурсиялар, дәрісләр музей ішіндә еш уза. Фахридин ойында гимназияләр менә шулай һич кенә дә тик ятмый, эчтәлекле тормыш алып бара. Милли белем һәм тәрбия үзәге татар халкы тарихын барлауға зур өлеш кертә. Мондый милли чаралар, очрашулар, әхлак дәресләре ешрак һәм барлық белем бирү учреждениеләрендә дә узсын иде. Бу исә үз чиратында киләчәк буынның әхлаклы, әдәпле булуына, үз милләтен ыллап яшәүенә зур үтәргеч булып торачак. Артист булыр өчен аның бөтен мөмкинлеге дә була. Тавыш дисәң тавыш, буйсыны да күз явын аларлык. Шибәрлекне дә табигат аңа мулдан биргән. Аның кебекләр турында бер сүз белән генә шәп уйнаучы дип түгел, ә театрда яшәүче, үз ролендә йөзүче диләр.
Сүзебез Дилбәр Әбунағимова турында. Әлмәт Татар Дәүләт Драма Театр сәхнәсен 30 йылдан артық үзгә һәм хисле образлар белән бизәп килгән актриса шушы көннәрдә үзенең алтын шырына, ғүмер урталыгына керә. Татарстанның ат казанған артисты Дилбәр Әбунағимованың театрда эшли башлаган шоу-шулы йыллары. Гаилә бәхетенә ирешүләре, берсеннән-берсе яқты образлары, киләчәккә хыяллары турында алдағы минутларда. Дилбәр Әбунәғимовның ни дәрәҗәдә оста актриса икәнлеген аңлар өчен аның берничә яқты ролен әйтүдә җитә. Әлмәт Татар Дәүләт Драма Театр сәхнәсен 30 йылдан артык үзгә һәм хисле образлары белән бизәп килде ул. Әле дә кабатланмас актрисаларның берсе санала. Актаныш районы Яңа Әлем авылында туып үскән кыз тәүге тапкыр сәхнәгә чыгу белән тамашачыны үзенең нәфислеге, зәвыклыгы, тембрлы тавышы белән таң калдыра. Борис Васильевның Әтаңнар гүзәл тынлыкта иде спектаклендә үзенә охшаган шоя һәм шибәр Соня Гурвич ролен башкарып беренче данын казана ул. 1985 ел була бу. 19 яшьлек студент кызның Әлмәт Татар Дәүләт Драма театрына әле яңа гына эшкә кергән чагы. 1985 елда Рөстәм Абдуллаев безне менә Әлмәт театрына чакырды. Без җыелышып киттек Әлмәт театрына. 9 артист килдек без монда. Без килгәнче инде спектакльләр әзер иде, без куеласы, без катнашасы. Әтаңнар гүзәл тынлыкта иде. Азор стихия алып килде безне Рөстәм Абдуллаев. Мен анда Гурвич ролен башкардым. Бик матур спектакль иде ул безнең. Үзебез кызганып, җылап театрга идек. Җирле биюле якты образлы рольләргә аннан соң да бәхете була безнең героиненең. Туфан Миңнуллинның «Ой булмаса йылдыз» бар спектакле бөтен татар дөньясын шаулата. Яшь актриса «Гүргә керер сер» идедә дә ылы йөрәкле Нурия ролен тудыра. Татар хатыны ниләр күрми спектаклендә Мәфтуханы уйнап, Кәрим Тинчурин исемендәге театр фестивалендә икенче пландагы роль өчен диплом белән бүләкләнә. Республика күләм Тантана театраль премия лауреаты да ул. Рафаэль Тахватуллин исемендәге премия иясе. Әлбәттә, эшләгән эшеңә зур бәя биреп, шулай исемнәр алу күңелле хәл әлбәттә. Исем алып та, ролең булмаса, ул ролең булып та, тамашашың килмәсә, ул тамашашың килеп тә сине яратмаса, күңелен һәм күзләрен мөлдерәтеп сиңа карап тормаса, ул бәхет түгел әлбәттә. Аның өчен жанр кысалары юк. Комедия, трагедия, фарс амплуасындагы героинялар да аңа бер тигез буйсына. Жырға бүйігі ұста болуы Дилбәр Әбунәғимовның ижат мүмкінліклерін тоғында кеңейті. Фуат Садриевның «Тәрәзеге егет» келген комедиясы, Данил Салиховның «Сәйір кіші» драмасында Раушания образы, сонап кетсен оның хәр ролі үшін сәхна ұстасы башқарыға тиешілі деп келіп шыға. Юққа ғына оны сәхнада артист икәнін ұныттыра білә тұрған актриса деп әйтмейлер. Әгер де сенің образыңа, сенің жүрегіңе, сенің көңіліңе ятқан роль болса, ол икәләтә бәхет әлбәттә. Үзіңнен өзі жүзіп күнә йөрисең рольде. Менә спектакль барганда тамашачы белән җеп сузыла артист белән ике арасында. Менә шуннан да ләззәтләргә бер юк. Ул сине аңлап, синең күңеленә кирип, һәр бер әйткән сүзен йотып утырса, ул бәхет әлбәттә. Дилбәр Әбунәғимова бәхет төшенчәсен үзенчә аңлый. Тормыш матур мизгелләрдән тора. Бәхет менә шул мизгелләргә бәйле дә инде, ди Татарстанның ат казанган артисты. Бәхетле тормыш ул әлегдә баяғы балаларыңның исән сауғылуын күріп тұру, оларның ұңышларына сүйіну, тынышлық бәхет. Мені әтиенелерім исән сау, қойнаналарым, қойнаталарым исән сау біз әлігі уақытта. Бүтін туғанларым әйтіп өттім бетіміз, біз 8 бала деп. Барымызда исән сау. Мені бүтініміз бірге қошылсақ, ұшырашалсақ бәхет. Оларының исән сау екенін тұйып тұру бәхет. Ол бәхетіні зұр еттіріп, тоқтаусыз әйбір еттіріп көрсет, көз алына кетіріп болмайын, ол мезгілерден ғана тұра бәхет. Әлмәт театр актрисасының ғойләсінде де бәхеті болам. Сүйген яры ойрат білән ешлікті қоғышып, татту матур ғамыр кешірелер. Дегізлікнің ни дәрәжеде мүхим болуын оңлап яшейлер. Икі балаға тәрбие білім бергенлер. Қызлары дейлері көзлі башлы болған. Инді үзі де она кіші. Оллары ойзат, әти әнесінің оң қолы орынна қолған егіт. Дейлері ханым қызметтәшілері ішінде юмарт дос бола біле. Дилбәр енді біздің хар вақытта да мына героиняларын ойнады.
Ол бигерек те бизнин ул елларда хар вакыт биринчи болуп мен анын фамилиясы кеуге чыккаш бетинде Абу Наимова. Энди кыз вакыттанын фамилиясы Камалова иди. Дилбер Камалова мен шул кадар якты матур фамилия яңгыр иди. Албетте мен бүгүнкү күндө биздин бар бирибизни да роллер менен туюндуруп, роллер жолдуруп турушу жок. Эмме лекин Дилберни мен аны Байрас Абай Ибраимовнан Байрас Надимович Туймазы театрының баш режиссеры, ул бездә дә спектакльләр куйган режиссер бетендә, ул аны менә пародистая актриса дип әйтә иде. Ул шуннан да шулай. Шуңа күрә бүгенге көндә инде менә Дилбер үзенә шундый менә шундый пародистый рольләр аңа насип булсын иде. Я тыйм ошлар әле Дилбернең шундый переходной бүтән күчә торган яше әлегә тикле мулаймы. Кызларны да уйнаштырадыр әйме, шундан әниләрне уйнаштырды әйме. Хәзер ул ни апа, ак түтәй түгел, ак әби дә түгел. Шундыйрак хәзер үзен шулайрак тоя ул, нинди амплуага яш буенча күчәргәме, күчмәскәме. Мин уйлыйм, әле ашыгырга кирәкме Дилбергә, әле ул яш әле, күңеле белән яш. Тозаллык, исәнлек, саулык яш булып калсын. Инде бу матур теләкләрнең тормышка ашып, үткәне кебек киләчәгенең дә якты булуын телисегенә кала безнең бүгенге героиняга. Ә алда тау кадәр планнар. Бер-берсенә охшамаган образларны тагын да килешле итеп уйнау. Гомернең алтын ширын пар канат белән бергәләп узу. Милли җанлы, хисле, рухи яктан бай бу актриса үзенең матур рольләре белән безне әле дә таң калдырыр, сөендерер әле. Матур тормышның нидән торганын, бәхетле мизгелләрнең кадерен белә, үз урынын табып яши торганнардан бит ул. Яшәсен ирләренең кичле булып та сабыйлыгын җуймаганы. Хатын-кызның назланудан һәм назлаудан туймаганы. Яшәсен җигитләренең бик түбәннән күтәрелеп дан алганы. Эш сигәннең аз гынадан да зур шатлык алганы. Яшәсен дус ишләренең көнләшмичә якын итә торганнары. Ярларының тугырлык саклап, һәр шак көтә торганнары. Шушы матур нотадан без сезнең белән саубуллашабыз. Әлмәттә узган мөһим вакыйгалар, сәләтле кешеләр турында киләсе тапшырулардан карый алырсыз. Исән-инин булыгыз. Зәңгәр экраннарда очрашканга кадәр.